Кооперативның сугым цехында ел сайын шушы вакытта эш гөрли, цехта эшкәртү, фасовкалау һәм суыту кебек процессларда башкарыла. Биредә тәүлегенә 300 кош-корт конвейер аша уза. Сезон вакытында 30 мең коз эшкәртелә. Безнең 10 меңгә якын үзебезнең козны суябыз. Бездән коз алып үстергән кешеләргә суеп бирәбез. Шул 20 меңгә якын. Общий бер 30 мең коз суела инде сезонда. Безнең монда тозлау велитүү процессы бар инде. Каптит иттерүне без инде әмәкәйгә Илназга барып каптит иттерәбез. Зөлфәр абыйның малае Хантемировларга барып каптит иттерәбез. 4-1, 3-1 программасы ярдәмендә бер тәүлеклек яисә 3 атналык коз бәбкәләрен хуҗалыктан алып үстерүчеләр кооператив әгъзалары булып исәпләнә. Сугым цехына алар да үстергән козларын алып килә. Сую процессы безнең кыш көне генә инде, шул сезонный. Бу көз көне генә сезонный эшлиләр. Эш ойлап, монда бер 20ләп кеше забой процессында участвовать итәләр. Суган козларның үзләренең клиентлары бар инде, безнең анда бүтән төрле регионнардан да килеп алалар. Ирек Хамадишин ел сайын Линда токымлы 10 меңләп коз үстерә. Сугым цехына кош-корт чалу өчен башка районнардан да мөрәҗәгать итәләр. Биредә Ирек Хамадишин инкубаторыннан бәбкә алучыларның козлары гына эшкәртелә. Сугым цехында 20 кеше эш белән тәэмин ителгән, хезмәт хакы югары. Эш уңышлы барсын өчен козчылыкта иң мөһиме дөрес токым сайлау. Бәбкәләрне беренче 3 атнада саклап кала алсаң, уңышка ирештең ди фермер. Кооператив әгъзалары күпчелек 3 атналык бәбкәләрне алуга өстенлек бирә. Бүгенге көндә кооперативның йомырка салучы, нәсел дәвамчылары булган 14 мең козлары бар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.